17 ноябрдан 19 ноябрга кадар Кукмаран аграр күллиятында World Skills чемпионатының төбәк ярышлары уза. Монда Татарстанның 6 районыннан килгән катнашучылар көч сынашачак. Чараның тантаналы ачылышында Кукмара районы башлыгы Сергей Дмитриев, Татарстан министрлыгының икенчелек тармакларын үстерү бүлеге җитәкчесе Ирек Садыйков, Мәгариф министрлыгының урта һөнәри белем бирү бүлегенең әйдәп баручы консультанты Эльмира Гарипова, Кукмара районының авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек бүлегенең баш агрономы Илдар Кабасов катнашты. Бүгенге чара безнең Кукмарабыз өчен, районыбыз өчен бик зур байлык дип әйтергә кирәк. Моның булуы бездә әле ул менә яңа гына ачылып, бер елда булмады әле эшләп килә. Монда инде бөтен яңа төрле технологияларга өйрәтәләр агрономнарны. Второй год Курский аграрный колледж является центром компетенции. Для нас это новые направления, новые, скажем, решения. И второй год у нас проводится этот чемпионат. Мамадыш, Кукмара, Орша, Тәтеш, Әтнә һәм Чистай районнарыннан килгән катнашучылар бу ярышка ел башыннан ук әзерләнә башлаганнар. Башта теорияны өйрәттек. Теориядан соң практический эшләр буенча семенной лабораторияга бардык. Хлебоприемныйда өйрәттек. Студентыбыз ярышка хәзер ай дәвамында әзерләндек. Көн саен без күбенчә шу журналлар белән эшләдек инде. Журнал микроскопка тикшерәсе, журналның һәр бер клейкаминаларын тикшерәсе, һәм дә агачлар белән эшләдек. Бу ярышларда беренче генә түгел, теге елны катнашып икенче урынга лаек булган идем. Бу елны да тагын үз көчләремне яңа конкурентлар белән сынап карарга булдым. Агрономия компетентлыгы буенча узучы ярышта егетләр 6 модульдан торган биремнәр башкарачаклар. Һәр модульга 2 сәгать вакыт бирелә, ә аларның хезмәтләрен экспертлар тикшереп күзәтеп тора. С 2017 года эта компетенция начала свое развитие по Российской Федерации. На сегодняшний день у нас имеется более 20 регионов, где проходит чемпионат по данной компетенции. Эксперт был икенче ел мен үзем оцениваю там программное обеспечение буенча. Төбәк ярышында җиңү яулаган катнашучылар Татарстан командасына эләгеп, 2022 елда Мордовия Республикасында узачак финал ярышларында Татарстан данын яклаячак. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Зинар Хәбибуллина, Марат Сибирҗанов, Азат Нигъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.